Исәнмесез, эфирда аңлалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Җиденче мәктәптәге агулану очрагы буенча рәсми мәгълүмат нинди? Бөгелмәнең һөнәрләр йорты сәләтләрне ачыклый. Әлмәт әби бабайлары волейболда ярыша. Моннан 2 атна элек Әлмәтнең 7нче мәктәбендә булган хәл бөтен шәһәргә таралды. Ләкин мәгълүмат расланмаган һәм дөрес түгел икәне билгеле. Социаль челтәрләрдә балаларның күпләп чирләвен әлмәтлеләр масса күләм агулану дип тапты һәм гаепне мәктәп җитәкчесенә ягалар. Әлеге мәктәптә укучы балаларның ата-аналары бу язмалар белән риза түгел. Шул исәптән алар безгә ярдәм сорап килделәр. Хотел бы обратиться ко всем жителям города, прежде чем пускать какие-то слухи в сети, надо иметь опровергательные какие-то доказательства. Администрация школы пояснила, что отравления массового не было. Показали нам документы, что госорганы приходили проверять, то есть качество еды проверялось, то есть качество оказанных услуг в столовой проверялось. И дети, которые выходят из больничных и приносят справки в школу, они тоже говорят о том, что отравления не было. Ата-аналар әйтүенчә, укучылар мәктәптәге ашауга беркайчан да зарланмаганнар. Гомумән мәктәптәге укыту процессы да дөрес төзелгән диyorlar. Шуңа күрә дә социаль челтәрләрдә язылган ялган, тикшерелмәгән язмалар аларга тынычлык бирми. Өстәвенә расланган мәгълүмат бар, ул киресен дәлилли. Әлмәт бүлеге Роспотребнадзор җитәкчесе Ирина Хайруллина әйтүенчә, бу балалар ОРВИ вирусы югу сәбәпле чирләгән. Мәктәп ашханәсендә алынган анализлар масса күләм агулану булмаганын әйтә. С территориальным отделом управления совместно с прокуратурой Альметьевского района было проведено обследование пищеблока школы, в ходе которого были выявлены текущие устранимые нарушения дезинфекционного режима. При активном осмотре детей школы было выявлено 6 человек с острой вирусной инфекцией. На пищеблоке и в помещениях школы проведены дезинфекционные мероприятия. Бу хәлдән соң прокуратура Роспотребнадзор хезмәткәрләре мәктәп ашханәсенә тулаем тикшерү үткәрә һәм мәктәпне янәдән эшләтеп җибәрә. Хәзер мәктәп тулысынча үз эшен алып бара. Балалар укырга йөри, мәктәп гөрләп тора. Для того, чтобы подтвердить или опровергнуть ту информацию, которая была опубликована в СМИ, Роспотребнадзором были взяты анализы, смывы. И на сегодняшний день у нас есть заключение официальное. Результаты всех проведенных лабораторных исследований соответствуют санитарным нормам. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Соңгы елларда республикабызда автотранспорт саны, юлларда машина хәрәкәте көннән-көн арта бара. Шуның нәтиҗәсендә балаларның юл транспорт һәлакәтенә юлыгу куркынышы да көчәя. Айрым игътибарны сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикле балаларның куркынычсызлыгына җәлеп итә. Әлмәтнең 24-нче балалар бакчасында бу темага багышланган семинар-практикум узды. Ребята, а представляете такое положение? Все сразу бы забыли правила дорожного движения. И водители, и пешеходы. А ну-ка скажите мне, пожалуйста, что бы сразу приключилось на дороге? Аварии, умнички мои! Шарада ЮХИДИ хезмәткәрләре юл хәрәкәте кагыйдәләре турында профилактик әңгәмә үткәрделәр. Биргә балалар гына түгел, аларның әти-әниләре дә чакырылган иде. Мөмкинлекләре шикле булган балаларга теоретик аңлау гына җитми. Бу мәгълүматны практикада куллану мөһим ди белгечләр. Они самостоятельные участники дорожного движения. И наша задача, нас, взрослых, первостепенная задача, научить их этой самостоятельности, научить их принимать верные решения на дорогах и улицах нашего города. 19-нчы мәктәп укучылары семинар вакытында бәләкәй катнашучылар өчен әкият, шигырьләр һәм уеннар әзерләп килгәннәр. Мондый уен формасында балалар юл хәрәкәте кагыйдәләрен җиңелрәк аңлый. За последнее время, конечно, участились ДТП с участием детей, и многие из них даже заканчиваются летальными исходами, поэтому, чтобы во избежание таких ситуаций
для предупреждения таких ситуаций. Хорошо, что идет взаимодействие детских садов и школ, что идет пропаганда правил дорожного движения. Тәрбиячеләрнең һәм ата-аналарның төп бурычы балага юл хәрәкәте кагыйдәләрен аңлату гына түгел, аларны урамда, юлларда, транспортта куркынычсыз тәртипкә дә өйрәтү. Шүлмәкчелек сәнгате, кәгазьдән кәрҗин үрү, бу шөгыльләр белән Бөгелмә шәһәренең һөнәрләр йортында танышырга мөмкин. Биредә еш кына мастер-класслар да уза. Анда теләгән һәркем, өлкәннәр дә, кечкенә бөгелмәлеләр дә катнаша ала. Безне дә әлеге тәкъдим белән кызыксындырды. Һөнәрләр йортында Айгөл Шәрәфиева булып кайтты. Балаларны гаджетлар гына кызыксындыра дип әйтсәләр, ышанмагыз. Алар өчен барда кызык. Бигрәк тә һөнәрчелек йортында. Капиталь ремонттан соң ул чын иҗат гыйбадәтханәсенә әверелә. Балалар монда бик теләп рәсем, агачтан уеп картиналар ясый. В данное время у нас действуют такие студии, как резьба по дереву, лоскутное шитье, роспись по дереву, гончарное мастерство, глиняная игрушка, лозоплетение. И в ближайшем будущем мы планируем открыть такие студии, как студия по качеству и роспись по ткани. 4-нче урта мәктәп һәм начар ишетүче балалар өчен интернат мәктәп укучылары тегү студиясында еш кунак. Бу юлы алар гомуми уен өчен җептән шарлар ясыйлар. Мы здесь обучаем детей основам швейного дела, любые потом поделки, вещи, все, что связано с шитьем, мы можем выполнить по желанию ребенка. Дарья Ильина кичкенәдән иҗат итә. Күптән түгел тегү белән шөгыльләнә башлаган. Ләкин сынган кулы әлегә бераз кымаучаулый. Ләкин бу проблема түгел ди ул. На данный момент я занимаюсь конным спортом, но мне нравится также и шитье. Я люблю еще сделать что-то своими руками, например, какие-нибудь мелкие поделки. Раньше я много чем занималась, таким как плаванием, бисероплетением. Һөнәрләр йорты балалар өчен генә ачык түгел. Монда өлкәннәр дә килә һәм төрле иҗат эшләре белән шөгыльләнә ала. Һөнәрчелек йорты сишәмбедән якшәмбегә кадәр кичке 8-гә кадәр эшли. Монда һәркем күңеленә хуш килгән шөгыль таба ала. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйеткулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына. Бу көннәрдә Казанда республикабызның барлык тренерлары һәм боксчылары истәлегенә регион-ара турнир узды. Анда 17-18 яшьлек юниорлар һәм 19-40 яшьтәге иратлар катнашты. Боксчылар Яшелүзән, Казан, Яршаллы, Алабуга, Чебоксар, Түбән Кама, Биектау, Орша, Оренбург, Лаеш һәм Әлмәт данын яклап чыгыш ясады. Ике якташыбыз да пьедесталның югары баскычына менә. Татарстан чемпионнары Диван бокс клубы һәм юность спорт мәктәбендә шөгыльләнүче Артур Шымгунов һәм Илдан Шәңгәрәев. Шулай ук бокс бәйрәмендә иң яхшы техника өчен Илдан кубокта яулый. Спортчылар югары категорияле тренерлар Раджив Низамеев һәм Сергей Бормотов җитәкчелегендә шөгыльләнә. Республикабыз баш каласында грек-рим көрәше буенча Туган Батыр дип исемләнгән команда беренчелеге узды. Анда Татарстанның 10 командасы катнашты. Һәр берсе 2010-2011 елгы 11 үсмер егеттән торды. Казан, Яршаллы, Түбән Кама, Әлмәт, Бөгелмә, Чистай, Яшелүзән, Лениногорск, Зәй һәм Урысту командалары арасында безнең спортчылар 2нче урынны яулады. Илебезнең мәдәни башкаласы берничә көнгә спортчылар җыелу үзәгенә әверелде. Санкт-Петербургта илебезнең 13 регионыннан, шулай ук Белоруссиядән килгән көрәшчеләр грек-рим көрәше буенча бөтен Россия ярышларында катнашты. Әлмәтле Хаммат Талипов лаеклы 2нче, ә Руслан Балтабаев 3нче урынны яулап кайттылар. Бурятия башкаласы булган Улан-Удэ шәһәрендә 18 яшькәчә кызлар арасында ирекле көрәш буенча бөтен Россия ярышлары узды. Россиянең атказанган спорт мастеры, Олимпия уеннары призеры Любовь Волосова бүләкләренә узган ярышлар 34 командадан 273 катнашучыны җыя. Әлмәтле Арина Алексеева калабызга бронза медаль алып кайта. Бүген Әлмәтнең актив әби бабайлары волейбол ярышларына җыелды. Шара беренчел пенсионерлар, ветераннар оешмаларына караучылар арасында узды. 14нче спартакиаданың беренче спорт төрен үз итүчеләр белән без дә аралашып кайттык. Волейбол иң популяр спорт төрләренең берсе. Әлеге уен берләштерә, команда хиссен уята һәм тән өчен файдалы физик активлык булып тора.
катнашучы командалар 10 команда. Бу узган жылгылар белән чагыштырганда күбрәк командалар саны. Бу нәрсә турында әйтә? Значит, волейбол һәр ел сайын популярлаша бара, культивизация бара волейбол уенның ветераннар арасында. Әлмәт районы пенсионерларының третий возраст 14-нче спартакиадасын ошып җибәргән волейбол ярышларында катнашучылар төрле оешма предприятие ветераннары да, яңа Кәшир, Урсала кебек яшәү урыны берләштергән командаларда. Такие соревнования очень нужны и важны. Удовольствие испытываешь и от самой игры, и от того, что ты болеешь, и помогаешь своей команде. Возраст не имеет значения вообще у волейбола. И мы играем с удовольствием. Вот. Поэтому спасибо Татнефти, то, что есть у нас такая возможность не дома сидеть, а выходить в люди, заниматься спортом, радоваться жизни. Районыбызның актив өлкән буыны вәкилләре арасында иң көчлеләр Мәгариф идарәсе, Эчке эшләр бүлеге, Әлмәт нефть һәм Урсала командалары булды. Алар бер подачадан 2-3 минут тупны төшермичә мотор уен күрсәтте. Финалга чыгучылар арасында мактаулы 3нче урынны лаеклы ялдагы нефтчеләр алды. 2нче урында укытучылар булды. Ярышларның җиңүчесе исеменә Әлмәт районы Эчке эшләр бүлеге ветераннары лаек булды. Әлегә шулар, Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.